Хәерле кич, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Саба дулкыннары телевидениесе 9 апрель җомга киченә булган эфирын башлап җибәрә. Студияда мин Гөлназ Вахитова эшлим. Иң элек атна информацион программасы кысаларында урын алачак материаллар хакында кыскача. Кеше гомерен һәм әйләнә-тирә мөхитне саклап калуга, җәмәгать игътибарын җәлеп итү максатында районда гражданнар оборонасы буенча өйрәнүләр узды. Һөнәр кулдагы алтын беләзек. Безнең иҗат төркеме кул эшләре остасы Минзәлифә Абдуллина һәм Юсуф Алан авылы егете Динар Галимов белән танышып кайтты. Фигуралы шоу без өстендәге югары сәнгать. Нарат без сараенда 200 егет-кыз чыгыш ясады. Узган атнада гражданнар оборонасы һәм гадәттән тыш хәлләр министрлыгы тарафыннан укулар һәм өйрәнүләр булып узды. Сәүдә үзәгендә янгыннар килеп чыккан очракта нишләргә? Безнең иҗат төркеме шул өйрәнүләрнең берсен күзәтте. Байлар сабасының магнит сәүдә комплексында шартлы рәвештә килеп чыккан янгында зыян күрүчеләрне тиз арада эвакуацияләргә кирәк. Минутлар эчендә барлык сатучыларны урамга чыгарырга. Тиз арада янгын сөндерүчеләрне, МЧС хезмәткәрләрен, ашыгыч ярдәм күрсәтү бригадасын, газ оешмасы эшчеләрен чакырырга. Саба урамнары шул минутта янгын сөндерү, ашыгыч ярдәм күрсәтү машиналары сиреналарыннан яңгырап тора. Юк, бу чынлап түгел. Өйрәнүләр генә. Шулай булуга да карамастан бар да тәртип белән, җае белән башкарыла. Кибет эчендә калган авыр хәлдәгеләрне тиз арада табиблар кулына тапшырырга кирәк. Табиблар исә ашыгыч ярдәм күрсәтү машиналарында аларны хастаханәләргә озаталар. Газ оешмасыннан килеп җитүчеләр дә тиз арада приборларны тикшерәләр. Менә Шәмәрдәннән МЧС хезмәткәрләре дә килеп җитте. Барлык службалар алга куелган бурычларны төгәл үти. План буенча инде котельниядә янгын чыгып, шартлау булды. Монда күпмедер кеше зыян алды, күпмедер кеше вафат булды инде. Шушында менә без персоналның, кибетчеләрнең һәм булган кешеләрнең монда шушындай ситуациядә ничек үзләрен тотуын тикшердек инде. Монда инде вакытында хәбәр ителде, сигнализациялар кушылды. Кешеләр вакытында чыктылар. Менә безнең службалар килеп инде, скорый помощьлар килеп, медицина хезмәткәрләре килеп инде менә кешеләрне, җәрәхәтләнгән кешеләрне больницага озаттылар инде. Шулай пожарныйлар килеп инде вакытында әйтгәндә янгынны басып инде, үзләренең эшләрен төгәл эшләп, бөтен службалар, бөтен оешмалар инде менә үзләренең алдына куелган вазифаларын, аларның тиешле эшләрен дип әйтик инде мотор итеп, яхшы итеп башкарып чыктылар. Без бу учениялар белән канәгать калдык. Монда бит инде бу безнең өчен генә кирәк түгел, бу кирәк халык өчен дә. Менә шундый ситуацияларын үзләре ничек тотырга икәнен, пускай это учение булсын, теге наигранный булсын дип әйтик инде. Ну, халыкның бары башында кала, шундый вакытны ни эшләргә кирәк, ничек чыгарга кирәк, чыккачан, менә теге нинди куркыныч юллардан чыгарга кирәк инде, һәм башкалары инде. Бүтән службаларда шулай үзләренең эшләрен инде кабатлап истә калдыралар. Соңыннан укулар өйрәнүләрне уңышлы үтүләре өчен Саба муниципаль район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов барлык хезмәткәрләргә рәхмәтен белдерде. Дәвам итәбез. Үзе тегә, үзе шигә, үзе бәйли. Шәпки Саба авылында яшәүче Минзәлифә Абдуллина әнә шундый уңган хатын-кызларыбызның берсе. Шушы көннәрдә без аларда булып кайттык. Тегү-шигү эше борын-борынгыдан иң затлы һөнәр саналган. Күп вакыт хатын-кызларның уңганлыгын аның кул эше башкара белү-белмәү белән чагыштырганнар. Саба районының Шәпки Саба авылында гомер кичерүче Минзәлифә Абдуллина бу яктан иң мәррәтендә тора. Бу сәләт әнидән күчкәндер, әти бездә бик остайы, балта остасы. Әни инде гел текте, бик күп текте. Без үзебез шигә башладык. Шиктек инде без, яшьтән үк тә шиктек. Хәзердә менә тик утырасы килми бит. Нәрсәләр шигәсең? Мен бөтен нәрсәне шигәм. Нәрсә дип әйтим, аерып кына әйтә алмыйм. Кулъяулык та шигеп куйдым сразу. Менә буш утырасы килми, гел телевизор гына да карап утырасы килми бит, үз-үзеңне кочаклап. Нәрсә булса да эшлисе килә, бер моторлык ясыйсы килә. Башта күлмәкләр шиктем, костюмнар шиктем. Алар инде хәзер торалар. Аннан соң тотындык сөлгегә. Аңанчы ашъяулыклар, алъяпкычлар шиктем инде мин. Бик күп шиктем. Әйе, бүген аның өенә керсәң хушыңны алырлык шигелгән әйберләргә бай. Һәр тарафта затлы һәм матур итеп шигелгән урын җир әйберләре, пәрдәләр, тастымаллар,
Ә менә бу сөлгеләрне күрегез әле сез. Аның ике башына герблар чигелеп куелган. Нинди матур! Диван япкычлары, чаршаулар гел чигелгән чәчәкләрдән генә тора. Үзенең кием салымнарында тегеп, чигеп кияргә ярата Минзәлифә ханым. Шифонеры шыплап тулган чигелгән күлмәк костюмнардан тора аның. Ай-яй, күзеңнең явын алырлык. Мен аны мында утырдым, телевизор карап утырдым, күз бетереп. Күзлек белән рәхәтләнеп эшләйм, Аллага шөкер әле күзем. Әйтәләр алар, мен әйтәм, мен моторлык яратам. Мен аны теге яз көз генә киендерим, мен аны кирәк икән ай сайын алыштырып торам. Шиккән белә. Әле ак белән мен аны шигеп куйдым бөтенесен. Аннан акны алгач менә зәңгәрләр белән. Рәхәт инде бер төрле шигүбе рәхәт ул Әлфия. Тынычландыра ул шундай. Идәнгә дә менә паласлар Әйе, аларын да бәйләп куйдым. бәйләп куясыз. Әйе, бәйләп куйдым аларын да. Заказ бирәләрме? Заказ әйткәннәре бар. Сатмыйсыңмы ни дип. Ул әйткәнем юк. Үзегезнең күңел өчен эшлисез. Күңел өчен. Үземә рәхәтлек өчен генә просто тик утырасы килми бит инде. Әнә шулай үз күңелен үзе күреп шигә ул. Әле алай гына түгел, бәйләүгә дә бик хирис кеше ул. Мен буларны шушайтып бәйлим дигән кызларга, киленнәргә имәк, оныкларга, кайсыгызга кайсысы ошый, мен әйтәм, әйдә алыгыз. Үзләре разбир әйтеп алалар аны үзләре. Менә мин бушап калам тагын. Мен тагын шигәргә эш була. Митәм миңа эш кенә әни син аны эшләгән бит инде, фәлән төгән авыр бит инде. Митәм миңа авыр түгел, мен просто миңа рәхәт ул. Бирәм шайтырып балаларга. Килгән кешегә дәгән менә кунаклар да кайта, җәй көне дә кайталар бит инде. Миңа кунаклар күп йөри, ансы, күп кайталар. Аллага шөкер. Мен аларга менә кигез мәйтәм. Миңа салып калдырмакчы булар. Алып китәсез мәйтәм нәрсә? Кигәнегез икән, алып китегез, мен тагын бәйлим. Ул бәйләп бүләк иткән ыек башлар, белмим, күпме булгандыр. Ул аларның санын да, хисабын да белми. Бәйли дә бәйли. Өйен курчак өйе кебек бизәп торучы Минзәлифә ханым бик яшьли тол калып, 4 малай тәрбияләп үстерә. Малайларның икесе Казанда, берсе байлар сабасында үз гаиләләре белән яши, ә Алмазы авылда гомер итә, мәчеттә муллалык вазифасын башкара. Балалар өйдә түгел дә, ялгыз яшәми ул, радио белән яшим ди. Радио тыңлыйм. Обязательно иртүк торуга радионы куям. Радиосыз булмай. Радио миңа бик иптәш. Аңа кушалып, аның җырлары, аның сөйләүшүләре. Бу киезләрне шул хәтле рәхәтләнеп, матур иттереп эшлисе килеп эшлим. Рәхәт, кешегә күчтәнәшкә бүләк итеп бирсәң дә рәхәт. Яңадан эш була. Үзеңә дә рәхәт. Урындыкка куйдың, безнең бит татарда урындыкка киез куя торган гадәт булай да бар. Менә аны шун киез куймасаң булмай. Урындыкка куяш, рәхәт шундай матур итеп. Әле аны кеше башта карап тора. Ма утырга ярыймысың дип. Ярый, мен әйтәм. Хәзер бит кул белән юас түгел, машина юалата. Пишараммы ул? Хәзер пишарак та юк. Лектер булган инде. Менә шайтырып, рәхәтләнеп эшлим. Шундай рәхәт. Булар вообще ял иттерә булар. Булар бернинди ару юкмы булар белән. Бу йортта бар нәрсәдә шигүле. Барысына да күз нуры салынган. Кайтыр юлга чыккач та ишек алдындагы үз кулы белән ясалган төрле чәчәкләр төшелгән савытларны без объективка алдык. Карлар бетәр, язлар җитәр. Бу савытларның барсында да гөлләр үсәр.
Ә ул безне үзе чиккән пальтосын киеп озатып калды. Мондый чигешле киемнәр чынлап та күңелне иркәли, кәефне күтәрә, матурлык дөньясына чакыра. Сезне тагын бер оста куллы райондашыбыз белән таныштырабыз. Ул Юсуф Алан авылы егете Динар Галимов. Үз мәшгуль булу, үз үзеңә зур ышаныч белән карау. Бүген оста куллы Динар Галимов хөкүмәтнең бу карарын хуплап яши. Менә шушындый сайрый торган сыбызгылар ясый ул Динар. Бер карасаң, безнең як кешеләре өчен бөтенләй ят эш. Юк, алай дияргә ашыкмый әле. Соба районының Юсуф Алан авылында яшәүче Динар Галимов үзе яши торган йортның 5 квадрат метрын эшмәкәрлек өчен бүлеп алган. Һәм менә бу балчыктан эшләнмәләрне үз куллары белән әвәли. Ә безне иң кызыксындырган сорау, бу хезмәтне каян өйрәндең булды? Сеңлекәш өйрәтте. Ул элек Свияжскида практикага киткән, ул анда шул практика узганда сыбызгылар, шул уенчыклар ясарга өйрәнде һәм шулардан күреп мине дә өйрәтте инде. Мин дә шуңа карап өйрәндем. Сыбызгылар ясарга, шушындай уенчыклар, сувенирлар. Шул сеңлекәшкә кайбер әйберләрне интернетка карап өйрәндем. Ә менә буларның барысында эшләү өчен балчык кирәк бит. Балчыкны сатып алабыз, якын тирәдә генә балчык эзләштерелеп караган бар, теге тапкан юк. Шу Подмосковьедан, Украиналар якларыннан балчык алып киләләр инде. Заказ белән. Кызыл балчыкларның төрлесен алып киләләр. Безгә аны Мәскәү өлкәсеннән һәм Украинадан китерәләр ди ул. Агы, зәңгәре, яшеле, кызылы бар икән, ә күбрәк без аның ак төстәгесен алабыз. Ясалган сувенирларны төрле төскә кертү өчен агы отышлырак икән. Ясалган сувенирларны иң элек ул киптерә, аннары 1000 градуслы мичтә яндыра, сөткә салып тагын бер пешереп ала. Гомумән алганда, бу эш бик катлаулы. Бу сувенирны ясау катлаулырак, чөнки монда теге простой гына түгел, һәм дә балчык тиз кибә, шуңа күрә гел пакет белән каплап, шулай ясарга кирәк. Чөнки кулда балчык тиз кибә, теге җиңел генә ясап булмый. Бер булганнан бар да була диләр. Динар бер генә минутта эшсез утырмый. Ул әле ихатасында сарыклар, кош-кортлар да асрый. Әйе, самозанятый булып теркәлдем, чөнки сабан туйларга, әйберләргә чыкканда анда справка сорыйлар. Әйе, үз мәшгуль булып теркәлгән. Булай эшләгәндә синең күңелең тыныч, салым инспекциясе белән дә ике арада тынычлык хакимлек итә. Әнә, ясаган сувенирларын ул кабат сатуга чыгарырга әзерләнә. Бу балчыкларны минем яндырасы гына калды. Шул яндырам, аннары сөттә яндырасы бар, аннары шул заказ булса алып барам. Кайда кирәк. 8 апрель хәрби комиссариат хезмәткәрләре көне. Ул 1918 елдан билгеләп үтелә. Алар үсеп килүче буынга хәрби патриотик тәрбия бирәләр. Төп бурычыбыз булган ватанны саклауда яңа идеялар тудыралар. Студиябызда кунакта Саба һәм Теләче районнары буенча хәрби комиссар Фәнис Закиров. Исәнмесез, Фәнис Фәритович? Исәнмесез. Бәйрәм белән котлыйбыз сезне. Һәм инде сезнең өлкә шактый үзенчәлекле икәнен без беләбез. Әңгәмәбезне дә хәрби комиссариат эшчәнлеге хакында сөйләшүдән башлыйк әле. Сездә ничә кеше хезмәт куя һәм алар нинди эшләр башкара? Кыталыгы өчен рәхмәт. Безнең инде менә хәрби комиссариатыбызның 1 декабрьдә 1939 елдан эшләп килә. Шушы инде менә 82 ел дәврендә матур гына хезмәт куябыз. Бүгенге көндә безнең хәрби комиссариатыбызда 16 кеше эшли. Безнең инде 4 бүлеккә бүленгән. Беренче бүлек инде ул безнең чакырылыш бүлек дип әйтәм инде, егетләр, яшь егетләр белән эшләү бүлеге. Икенче бүлек инде мобилизацион сораулар буенча эшли торган бүлек, социаль яклау бүлек һәм инде яшерен часть дип әйтәбез без аны шундый бүлекләрдә эшләп киләбез бүгенге көндә. Яшьләр эшләү буенча алганда инде без яшьләр белән шушы менә 17 яшь тулы вакыт җиткәч алар белән йөзешә әйтә башлыйбыз. Аларның инде менә сәламәтлек якларын кайгырта башлыйбыз. Шушы баштан 17 яшьтән башлаганнан соң инде без аларның беләбез инде кайсын армия сафларына чакырырга була, кайсын юк. Мобилизацион бүлекне алсак инде алар безнең күбрәк шушы мобилизацион сораулар буенча, яшерен секрет информация буенча эшләп киләбез. Армия сафларына кайткан егетләребезне учетта тоту,
медицина училищеларын танлап бітірген врачларны барысы да учетта тора. Аларның һәрберсе белән изучение алып барабыз. Секрет частьны алсак инде, анда бүгенге секундә шулай менә ялгыш чакырыш компаниясында күп егетләр армия сафларына киткән. Алар кайда хезмәт итә, информация саклана. Һәм инде мобилизацион сораулар буенча кем кайсы якларга мобилизацион сораулар вакытында чакыра торган вакытлар булса, шушы яшен информация безнең яшен частьтә саклана. Социаль якларына килгәндә инде бүгенге секундә безнең районыбызда 35 пенсионерыбыз бар. Менә шушы 35 пенсионерлар белән бүгенге секундә алар пенсия белән дәвам итү, аларның күбесен санаторий якларына озату буенча эшләрне алып барабыз. 1 апрельдә язгы чакырылыш кампаниясе башланып китте. Безнең районда вазгыять ничегрәк? Белгәнегезчә, безнең федераль закон буенча 1 апрельдән башлап 15 июльгә язгы чакырылыш кампаниясе башланып китте. Безнең районда бүгенге секундә 237 егетебез призывная кампания чакырылачак. Шушы 230 егет арасыннан безгә 35 егетебезне сайлап алып, аларны армия сафларына затасы булачак. Прививкалар буенча килгәндә инде коронавируска каршы ул прививкаларны без мәҗбүри ясатмыйбыз районда. Армия сафларына ятасы егетләребезне без шушы безнең Соба больницасында анализлар алабыз дагы. Анализлар кайтканнан соң отрицательный булса, шушы ширакта гына без аларны армия сафларына заташа алачакбыз. Компания якында килгәндә инде егетләребез бүгенге секундә армияга барабыз дип торалар. Сәламәтлек ягыннан кайгырта башлагач безнең үзгәрешләр бар яхшы якка. Ул инде яшьләр безнең күбрәк спорт белән шөгыльләнүдә әйберсе театр инде дип әйтәсе килә минем файдасы бар дип инде. Шушы менә безнең инде хәрби комиссариат белән бергә, ветераннар белән бергә патриотик тәрбия алып бару аркасында шушы менә безнең уңышларыбызга ирешәбез дип әйтәсе килә минем. Һәм инде бәйрәм уңайыннан нинди теләкләрегез бар? Хөрмәтле райондашлар, шушы менә бүгенге секундә военкомат системасында эшләгән барлык ветераннарыбызны безнең бит һәрбер авыл советында военный учетник работникларыбыз бар. Алар белән без тыгыз элемтәдә гөрешләп торабыз. Шушы менә кем хәрби комиссариат өлешен көткән эшләү дәверендә барсында шушы менә аларга шушы бәйрәм белән котлыйсы килә. Иң беренче сәламәтлек телим, гаилә бәхете, балаларны игелеген күреп, аныкларын матурлап тәрбияләп яшәргә язсын. Кылган эшләрегез өчен бик зур рәхмәт. Без сезне тагын бер кат тәбрик итәбез. Фәнис Фәритович, эшегездән ям табып, уңышларга ирешеп хезмәт куегыз. Шәхси бәхет, гаилә иминлеге, ныклы саулык телибез. Рәхмәт сезгә. Сезгә дә эшегездә уңышлар. Сау булашабыз сезнең белән. Сау булыгыз. Киләсе атнада 13 апрельдә Рамазан айы башлана. Бу уразаның беренче көне. Мөселманнарның Рамазан айында ураза тотуы иң яраткан көндәлек гадәтеннән аерылып, ашамый, эчмичә генә тору түгел. Шул изге Коръән ингән айда гөнаһлы эшләрдән дә тыелырга, күңелне пакландырырга һәм күбрәк яхшылыклар эшләргә дәртне арттыра. Ураза тоту кешеләрне бер-берсенә якынайта, бердәмлек арта. Мөселманнар бергәләшеп мәчетләргә, таравих намазларына баралар. Пәйгамбәрбез Рамазан айларында Коръән укуны яраткан. Бу айда мәчетләрдә дә, мөселманнарның өйләрендә дә Коръән укытыла, гыйбадәт арта. Бу мөбарәк айның бер изге кичәсе бар, Кадер кичәсе дип атыйлар. Дөньядагы бар мөселманнар бу кичәдә күбрәк нәфил намазлары укыйлар, мәчетләргә баралар, сәдакалар бирергә тырышалар, Аллаһка дуга кылып уздыралар. 12 апрельдә беренче таравих намазы булачак. 12 майда уразаның соңгы көне. 13 майда ураза бәйрәме. Тотасы уразалар кабул булсын. Мөселман кардәшләрне якынашып килүче Рамазан айы белән котлыйбыз. Атна информацион программасын спорт яңалыкларына күзәтү ясап дәвам итәбез. Чаңгы сезоны тамам. Узган атна дәвамында Ямле Саба яр буе трассасында аны ябу ярышлары гөрләде. Иң күңелле ярыш гаиләләр арасында булган иде. Внимание, марш! Ярышта районыбызның 6 гаиләсе иң оста чаңгычылар исеменә көч сынашты. Команда составында 3 кеше иде. А төркемендә әти, әни һәм 14 яшькә кадәр булган малай. Б төркемендә әти, әни һәм 14 яшькә кадәр булган кыз бала. Ярышларның төп хөкемдары Олимп спорт мәктәбе директоры Рифат Хисамов һәр гаиләгә грамота, акчалата призлар тапшырды. А төркемендә байлар сабасыннан Захидуллиннар 2, Шакирҗановлар 1-нче урынны алды. Б төркемендә 1-нче урынны Ришат Мөбараков, 2-нчене Альберт Мөбараков гаиләсе алды. 3-нче
екінші орында Изма ауылынан Нигматжановлар. Жеңуге булган көчле омтылышы өчен Шытсудан Гомаровлар гаиләсенә 4-нче урын бирелде. 5-4 апрель көннәрендә Лесхоз бистәсенең Наратбыз сарайында тимер аякта фигуралы шоу буенча классификацияле республика бәйгеләре уздырылды. Районда фигуралы шоу елдан-ел популярлаша. Бу бәйгедә бызга 200 фигуралы шоу чыкты. Әлмәт, Яршалы, Мамадыш, Ишкарала, Казан, Саранск һәм башка зур шәһәрләрдән килгән фигуристлар үз талантын күрсәтте. Тренерларның югары профессионаллыгы белән спортчыларның көчле теләге үзенең җимешләрен дә бирә башлады. Бу бәйгедә дә безнең егет-кызлар районга яңа җиңүләр алып килде. Олимп спорт мәктәбендә шөгыльләнүче егет-кызлар арасында беренче урынны Кирам Вафин, Әминә Закирҗанова, Самир Галимов, Камил Хусаинов, Диләрә Гаянова, Алина Мифтахова алды. Икенче урында Карина Ракипова белән Әминә Хафизова. Өченче урынны Мәликә Җамалиева, Камилә Зайнуллина, Алина Хасанова, Адриан Елисеев яулады. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән ахырына якынлашты. Тапшырыгызны экраннарда күрсәтелүче сылтамаша кабатлап карый аласыз. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк тапшыруында очрашырбыз. Безнең белән калыгыз.